Павловка районы Евлейка авылында гомер кичерүче Ибрагимовлар гаиләсендә бүген бердән ике тантана. Гаилә башлыгы Ибрагимов Илмир Марс улына 55 яшь тулса, туган көн бүләге булып туган кызы Аделина Илмир кызына 11 яшь тула икән. Әлеге гомер бәйрәмнәре белән икесен бергә яраткан тормыш иптәше һәм газиз әнкәсе Гүзәл, кызы һәм апасы Алина гаиләсе белән, оныгы һәм племянницасы Самирочка һәм барча туганнар да котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. 1967 елны Ибрагимовлар гаиләсе әниебез Рауза һәм әтиебез Марсның икенче баласы булып кадерле тормыш иптәшем дөньяга аваз салган. Мәктәптән соң техникумда белем алып, озак еллар Павловка эшчеләр поселогының азык-төлек комбинатында хезмәт иткән. 29 ел инде кулны кулга тотып, бик матур пар булып гомер сукмагыннан атлыйбыз без. 1993 елда үз гаиләбезне корып, беренче тапкыр әти исемен йөртергә син 1994 елда лаек булдың. Ачык шат йөзле, киң күңелле кешене бар дус туганнар, авылдашлар да яратып хөрмәт итәләр. Бүгенге көндә кадерле тормыш иптәшем Мәскәүгә вахтыга йөреп күперләр төзи. Җан юлдашым, йөрәк дәвам. Мин сине бик яратам һәм аеруча хөрмәт итәм. Язмышыма сине язган өчен бик рәхмәтле булып яшим. Чөнки син яннарымда булмасаң, мин дә чын хатын-кыз бәхете күрмәгән булыр идем. Теләгем бер генә. Күгәрченнәрдәй гөрләшеп, парлы килеш, парак кошлардай һәр вакыт бергә булып, бала аныклар бәхетенә куанып кына картаерга насип булсын. Алмада ялсыланган йөзләреңнән үбәмен. Күзләреңдә элеккеге яшь ир атны күрәмен. Мин һаман да гашыйк булып йөрим сиңа, кадерлем. Мәхәббәтем сүрелмәсен, бик яратам бәгърем. Балаларым бүләк иттең, әни исемен йөртәм. Зарыгып эштән кайтканны һәр вакыт бит мин көтәм. Йылмай да син, шатлан бүген, бәхетле син дөньяда. Гел шатлыкларга күмелеп яшәші син алда да. Тагын бер кат сөям димен, сүзләремнән оялмам. Ышан җаным, синнән башка бер минут мин тора алмам. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче әтиебез. Кабатланмас юбилеең котлы булсын. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлы күрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Әнием белән безне кадерләп үстердегез, белемле булырга, шәхси тормышка аяк басарга булыштыгыз. Эшләгән изгелекләреңнең меңе белән кире кайтуын телибез. Киләчәктә әни белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә насип булсын үзегезгә. Әти булган өйнең нигезе нык, табыны да һәрчак түгәрәк. Пар канатлар сыйпап үстергәнгә күңелләрдә оча күбәләк. Горурланып сокланамын, әти, син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән ике чәчкә безнең йөрәктә. 11 ел элек, аппак кыш аеның 18 февраль көнендә гаиләбез күңелендә иң якты йолдызыбыз булып татлы алмабыз кабынды. Аның тууы белән гаиләбезгә аеруча матурлык өстәлде. Бер-беребезне яратып, хөрмәтләп, сабырлык кылып яшәргә өйрәндек. Аделиночкабыз бик мәрхәмәтле булып көннән-көн үсте. Аеруча әтисе аны бик яратып назлады. Мөлаем күзләре, ягымлы карашы белән карый да, бар бәла-казалар да югалган сыман тоела. Йөрәк барабыз, җимешебезне без барыбыз да үлеп яратабыз. Апасы бераз күрми торса сагынып, ашкынып аның янәшәсенә кайта. Ул да аны яратып, сагынып көтеп тора. Сүзсез дә бер-берсен аңлаган бик якын кешеләр булып Худайга шөкер үстеләр. Актив булган кызыбыз мәктәптә дә тырышып укый. Иҗат җанлы бала буларак, Павловка эшчеләр поселогының иҗади музыкаль мәктәбенә дә йөри. Төрле бәйгеләрдә призлы урыннар ала. Матур чәчләрен тылым итеп үреп куям да, әле ярый дөньяга балам син тугансың дип уйланамын. Күз нурыбыз, кояшыбыз. Язгы ягымлы җилдә күчеп аласың да, бар җиһан безнең кулда. Бүтән авырлыкларны да җиңеп чыга алачак без шикелле тоела. Куянчыгыбыз, инде буй кыз булып җиттең. Сиңа Худайдан берне генә сорыйбыз, саулык. Раббым, үзе сине фәрештәләр канаты астында саклап йөртсен. Рәхмәт бар булганың өчен. Якты йолдызыбыз булып алда да гаиләбезнең күген яктыртып яшәсәеклебез. Балам, багалмам, күз нурым, яшьләр аркылы котлыйм. Йөрәк түрләремдә булган иң изге теләк юллыйм. Саулык сорыйм, шул зур байлык. Я бер Аллам, ишетче. Татлы баламны үзең саклап бу дөньяда йөртче.
Yılmayıp beyramingda sen yana şemde oturasın. Jir yüzünde en kadirli kişim bulup turasın. Apang da, etiyin de senin üçün ud yuta. Eniyin kirek bulsa ul havadan yıldız tuta. Etkeyin de büyük şatlanıp sana sağlık sırıyor. Beyramingning mizgirinde yaratuğun yolluyor. Bäxetli bul, tevfikli bul, en de güzel kızыбыз. Tileklerim bilen birge motor jir dayıllıyбыз. Kadirli İbragimovlar gailesi. Ushbu motor beyramlarigiz muborak bo'lsin. Aldagi jirni da bo'lak bo'larak qabul etamiz. Ömürüz bulsun, ömürüz bulsun, ömürüz bulsun. Bäxetli, bäxetligiz bulsun, bäxetligiz bulsun, bäxetligiz bulsun. Ömürlü. Dostlarınız, yakınlarınız sizni her şak hürmet etsinler. Duvar kanlarınız ötkenden bäxetlirak bulup girsinler. Ömürüz bulsun, ömürüz bulsun, ömürüz bulsun. Bäxetli, bäxetligiz bulsun, bäxetligiz bulsun, bäxetligiz bulsun. Bağışlana bugün tik sizge İhlas sözler, matur bulaklar. Kileşekte turmuş yolunda Küşler kirsin şuşu tilekler. Ömürüz bulsun, ömürüz bulsun, ömürüz bulsun. Bäxetli, bäxetligiz bulsun, bäxetligiz bulsun, bäxetligiz bulsun.